Rayonның tanılған jырчысы Зильфия Закирова репертуарында Илдус Диндаров сүзләренә язылган җырлар байтак. Шуларның беренчәсен ул кичәдә дә башкарды. Biz бикыллар Илдус абыйның үзе белән, аның иҗады белән горурланып, рухланып яшибез. Анардан үрнәк алабыз. Безнең девизыбыз аның шигыреннән алынган. Без бикыллар, әмма кыл түгел. Һәм инде безнең гимныбыз бик кылым минем дөнья үзәгем. Иҗат кичәсендә юбиляр адресына бик күп җылы сүзләр яңгырады. Аның күп еллык хезмәте һәм җылы теләкләре өчен рәхмәт сүзләрен Ленар Мәнапов җиткерде. Сез кичле рухлы, тырыш, туган якны яратучы шәхес. Сезнең әсәрләрне уку шул кадәр уңайлы. Геройлар белән яшисең, шатланасың, кайгыртасың да. Сездәгедәй иҗат энергиясе, кеше хәленә керү, белү, аларны ярату һәм җыр телелек сакланып туймаслык. Сәхнәгә Илдус Диндаровның талантын хөрмәт итүчеләр күтәрелде. Алар юбилярга яңа иҗади уңышлар теләделәр. Иҗат кичәсен җирле талантларның чыгышлары бизәде, сәхнәдән авторның шигырьләре яңгырады. Җирлек ара үзәк китапханә директоры Роза Липатова, шагыйрә Фәүзия Мөхәммәтова, язучы һәм шагыйрь Валентин Бурайкин, Россия Федерациясының ат казанган фермеры Минталип Миңнеханов, күп санлы туганнары, якыннары да юбилярга матур теләкләр ирештерде. Bu uyuşturulan kişi yakınayta, Tatar telini yaratuşlarını. Ondan sonra, mektep balaları da var, ılılar da var. Onlar birgeleşip, yüzlerine sindirip, Tatar telini tuturunda iş var. Kileşekke de şu aytırıp birden bulup, balalarını terbiyeleyip, ana tilde İldus Dindarov'ның çıkargan kitapları, o örnek bulup bara, kübüsü istelde tıratırgan kitap bulup, Tatar halkın üzerinin ana tiline çakırıp. Илдус Диндаров zamanında Җирле район газетасы редакциясында да эшләгән, бүгенде аның әсәрләре, шигырьләре газетада еш басыла. Потенциалыңыз сезнең зур. Әле сезгә киләчәктә дә менә бу иҗат чишмәгә саекмасын, сезгә киләчәктә дә матур әсәрләр язырга булсын. Һәм безнең газета битләрен тутырып әсәрләрегез чыксын, шигырьләрегез басылсын. Алып баручылар тамашачыны мөхтәрәм язучының тормыш сәхифәләре белән таныштырды. Шундый зур бәйрәм, бик зур кунаклар кайткан. Шундый хөрмәт итеп кичә бик шатлы. Очрашу ахырында юбиляр үзе дә чыгыш ясады, тамашачыларга шигъри тәлгәшләрен бүләк итте. Миңа карата яңгыраган сүзләр, шулай җыелып килүегез, бу минем ишемне, мин әлбәттә аңлыйм, бу минем үзем ишемне түгел, минем адресымга юнәлдерелмәгән. Беренче чиратта үзебезнең газиз туган телебезгә юнәлдерелә. Аны хөрмәтләп килгәнсе дип уйлыйм мин. Шулай әйтер. Кадерле дуслар. Озакламый Илдус Диндаровның яңа җыентыгы чыга, димәк юбилярның иҗат гомере дәвам итә. Резида Генеева, Алмаз Вафин, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.